Хәзер парламент хәбәрләре, алар белән сезне Ләлә Зәйнуллина таныштырыр. 4 ноябрьдә Россиядә төп дәүләт бәйрәмнәренең берсе Халыклар бердәмлеге көнен билгеләп үттеләр. Безнең республик өчен бу көн аеруча үзенчәлекле. 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Бу көнне Кремльдә Рөстәм Миңнеханов Татарстан президенты премиясе лауреатларын бүләкләде. Бүләк татарстанлыларга һәм оешмаларга иҗтимагый әһәмияткә ия проектлар өчен инде 7нче тапкыр бирелә. Тантанада Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Айрат Зарипов катнашты. Югары бүләкләргә ия булучыларның исемнәрен Иҗтимагый палатаның махсус комиссиясе билгеләде. Аларны мөһим һәм нәтиҗәле иҗтимагый проектлар өчен бүләкләделәр. Шундыйларның берсе Сила в детях. Хәйрия фонды берничә ел эчендә шул ук исемдәге тернәкләндерү үзәкләрендә мөмкинлекләре чикләнгән йөзләгән бала сәламәтлеген ныгытты. Медицина, психология һәм башка тренинглардан соң балалар тормышка җайлаша. Фондка нигез салучы Гадил Захретдинов та үзенчәлекле бала тәрбияли. Ул Татарстанның Әтиләр союзын җитәкли. Честно говоря, это оценка нашего труда, нашей команды. Огромную благодарность мы хотим выразить руководству республики за поддержку некоммерческого сектора, за развитие некоммерческого сектора в Республике Татарстан. Мы очень рады. Быел конкурска 64 гариза бирелгән. Җиңүчеләр арасында беренче тапкыр Отечество Истабарлар берләшмәсе активист гражданнар төркеме бар. Шулай ук премияларны Халыкларның яшьләр ассамблеясе, Сәләт Республика яшьләр иҗтимагый фонды, Россия пенсионерлар берлегенең Татарстандагы идарәсе башлыгы Любовь Мишина да алды. Президент һәр кайсына җылы теләкләрен белгерде. Год родных языков и народного единства мы отмечаем высокую роль институтов гражданского общества в созидательном развитии республики, в сохранении межнационального, межконфессионального мира и гражданского согласия. Неоценимая роль общественных объединений в преодолении последствий пандемии и оказания помощи людям. Барлыгы 5 премия бирелә. Гражданнарга 250 мең сум, берләшмәләргә 400 мең сум. Бу елларда 15 танылган җәмәгать эшлеклесе һәм 24 коммерцияле булмаган оешма лауреат исеменә лаек булды. Фәрит Мөхәммәтшин узган атнада Думаның икътисади сәясәт комитеты рәисе Максим Тапеллинны кабул итте. Профессор, Россия Фәннәр академиясе академигі Киев Салиховны юбилей белән котлады. Сәяси партияларда актив булды. 6 ноябрьдә республикада Татарстан конституциясе көнен билгеләп үттеләр. Авылларда коммуникацияларны алыштыру, юллар салу һәм ремонтлау, һәйкәлләрне, зиратларны, шишмәләрне төзекләндерү, җирле әһәмияткә ия булган шушы һәм башка мәсьәләләрне хәл итәргә республика үзара салым программасы ярдәм итә. Дәүләт тә халыктан җыелган һәр сум акчага тагын 4 сум өстәп саллыгына булыша. Тукай һәм Сарман районнарында халык җыеннары кайчан уза, киләчәктә үзара салым акчасын нәрсәгә тотарга җыеналар. Бу җирләрдә Тукай районының кече Шилнә авыл җирлегенә керә. Биредә республика программасының нәтиҗәлелеген күптән аңлаган актив кешеләр яши. Күмәк көч белән 4 урамга асфальт түшәлгән авыл җирлеге Татарстандагы иң зурлардан 15 меңнән артык кеше исәпләнә. Бу Теләче районының барлык халкыннан да күбрәк. Олы Шилнәдә дә кешеләр актив. 2019 елгы җыенда балалар мәйданчыгы төзергә булганнар. Быел җәйгә ул әзер инде. Тукай районының төньяк өлешендә 3 авылны берләштергән Мусабай завод авыл җирлеге бар. Узган ел үзара салым буенча 260 мең сум акча җыелган. Дәүләт бу суммага 1 миллион 400 мең сумнан артык акча өстәгән. После того, как прошел у нас сход граждан, мы собрали деньги самовложения, мы решили по 500 рублей с каждого жителя. Всего собрали с этих 726 человек 360 250 рублей и положили в банк. И с учетом софинансирования государства нам вернули 1 803 000 рублей обратно. И вот эти деньги мы полностью освоили. 2018 елдан башлап Тукай районы халкы үзара салым программасы буенча 60 миллион сумнан артык акча җыйган. Бүгенге көндә башкарылган эшләрне санап чыгу өчен дә шактый вакыт кирәк булыр иде. Программа востребована. Без этой программы мы не смогли решить многие вопросы
Үзара салым программасында Тукай районы белән Зандаш Сарман районы да калышмый. Яңа юллар, балалар мәйданчыклары төзелгән, зиратлар, шишмәләр төзекләндерелгән, электр челтәрләре сузылган, иске коммуникациялар алыштырылган. Район үзәгендә узган ел үзара салым акчасына кар көрәү, бозлавыклы юлларга реагентлар тарату, башка зур булмаган коммуникаль эшләрне башкару өчен трактор сатып алганнар. Үзара салым программасында патриотик тематика да бар. Зур булмаган Яңа Саклау авылында былтыр Бийек Ватан сугышында хәлак булган авылдашларына һәйкәл куйганнар. Быел уртак көч белән үз каһарманнары истәлегенә парк булдырырга җыеналар. Уже хотят побольше собирать деньги, сумму хотят увеличить. Есть же большая возможность обустроить всю территорию. Яңа төзекләндерелгән объектлар, балалар мәйданчыклары, күрше Карашай саклау авылында, шулай ук башка җирлекләрдә һәйкәлләр салынган. Бу көннәрдә Татарстанда халык җыеннары башланып китте. Үзара салым акчасының күләмен, аны нинди максатка куллану кирәклеген ачыклыйлар. Республика һәр җыелган сумга гадәттәгечә тагын 4 сум өстәп бирергә әзер.